Кайнар сәлам, кадерле дуслар. Заман белән бергә атлаган TMTV каналының мөһим музыкаль бийеклек хит парадында сезне сәламлыйм мин, Ранил Нуриев. Иртәгә безнең ил өчен иң кадерле көннәрнең берсе – җиңү көне. Бүгенге тапшыруда без әлеге темага кагылмыйча үтә алмыйбыз. Барлык ветераннарыбыз алдында баш иябез һәм шиксез рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Сезнең даныгыз мәңгелек. Музыкаль бийеклек тапшыруында җиңү көненә багышланган чыгарылыш. Башлыйбыз. Кызганыч, ләкин TMTV каналының рейтинглары буенча музыкаль бийеклек өчен көрәштән Азали Зиннәт төшеп кала. Сагынган чагымда хатларыңны алам, кабат-кабат тукып юанам. Айрылыш сагышын бераз басып торсын, жан җылысы бер ки хатыңнан. Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якынайта төселә, офыкларга ышадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якынайта төселә, офыкларга ышадыр хатлар. Аның образы бер кешегә дә ошамаган. Ул тамашачы мәхәббәтенә күмелеп яши. Аның җырлары үзенчәлекле, кабатланмас. Аның һәрбер концертында аншлаг. Аны балалар да, олылар да ярата. Ул Элвин Грей. Әлеге сүзләр сәхнәдән яңгыраса, зал бар мизгелдә алкышларга күмелер иде. Төгәл белән, телевизор каршында утырган тамашачыларның 70% Элвин исеменең хәрефе яңгыравы булды, телевизор тавышын арттырып куйдылар. Әйе, дуслар, музыкаль бийеклек хит парадында Элвин Грей. Daralır, yaşanır, kız
Бу атнада 9-нчы баскычта булган Ризат белән Зинирә Рамазановлар һәр ел 9-нчы майда парад карга баралар. Гомумән, бу көн аларның гаиләсе өчен мөһим һәм күңелдә эз калдырган. Ризатның дәвәтисе сугыш елларында Днепр елгасын кичкәндә вафат була. Рамазановлар гаиләсе барлык ветераннарга рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Келесі резидентімізға күшкенші талантлы яшьләргә дәшәм. Татар музыкаль телеканалы TMTV яңа телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзли. Әгәр дә син максатчан, талантлы, креатив кеше булсаң, тирә-юньгә бары тик яхшы кәеф кенә таратасың икән, сиңа туры юл TMTV каналы оештырган кастингтан. TMTV телеканалының алып баручылары сафында буласың килсә, үзеңне сынарга курыкма.
Без сине көтәбез. 21 май иртәнге 10. Кәрим Тинчурин исемендәге театр. Килми калма. Мөгаен нәкъ син булачак йолдыздыр. Ә хәзер бәхет ачкычы җыры белән сезнең экраннарда Ришат Фазли Әхмәтов. Dengizlerini kişip tozulu sular kupmüşesi Jirde mikan, helle kukte mikan Nina digen bəxit aşkışı Kukte bulsa beni bağlar idim Bulsa ger bulsa baskışı Öter yolum kirtelerden tıra Sikilteler ışırı yolumda Eslim eli, eslim var dünyadan Bəxit aşkış kiminin kulağında Şirde miken, elle kukte miken Nina digen bəxit aşkışı Hayalımda zenger kokunu gizem Dengizlerini ingelep ötemin Көңіл türlerimde yazgı yaşım minim Yazıdan bəxit nazılar kütem min Şirde miken, elle kukte miken Bina digen bəxit aşkışı Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Ли Шамсин 9 майда олылар рәтендә төрле сәхнәләрдә чыгыш ясый. Яшьләр тарихны белми, үзенең буыны белән кызыксынмый диләр. Ләкин бу Лия турында түгел. Мәсәлән, ул ике карт бабасының да тарихын белә. Ул безгә аларның бөек ватан сугышында катнашканнары турында сөйләде. Кызганычка каршы алар инде якты дөньядан китеп барганнар. Мин алар белән бик нык горурланам дип белдерде Лия. Яшь башкаручыбыз бу атнада 7-нче урынны яулый.
Айдele ikevlep tılsım eline Tınglaşa kulak sal etkin sözüme Nek şunda oşılır tılsımның seri Мәхәббәтнең сихере Булырмын буламин әкияте кыз Әкияте кыз түгел кыз йылдыз Отылып төшәрмен синең кулыңа Яктыртырмын юлыңа Синең ирекә кый чакыта Рәхәт ирекәм шул чакыта Әйтерсең лә синең белән Әкиятә кунакта Әкиятә кунакта Синең ирекә кый чакыта Дөрләп тылсымган Иң кисләр янна уч чакыта Шибер батыр әкият егеті Әйтерсең далаларының бір кәті Біздің bu матур тылсым елінде Сандуғашлар тілінде Тұрмышта гел шулай болық біз бірге Әкият тылсымында ғымырге Кетмәсін көңілден тылсым назлары Әкиятның язлары Сенің ерекә қой шақыта Рәхәт ерекәм шул шақыта Әйтерсең лә сенің білін Әкиятта Әкиятте қонақта Сенің ерекә қой шақыта Дүрләп тылсымған Ең кесір янна уч чақыта Синең ирекә кый чакыта Рәхәт ирекәм шул чакыта Әйтерсең лә синең белән Әкиятә кунакта Әкиятә кунакта Синең ирекә кый чакыта Дөрләп тылсымган Иң кисләр янна уч чакыта Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили? Лилияләр дип җырлаучы Лилия Гыймаддинова белән Лилия Хайруллина бүген хит парадыбызның 6-нчы урынын яулыйлар. Лилия Гыймаддинова безгә үзенең дәвәтисе турында сөйләп китте. Аның бабасы 24 яшендә сугышка китә. Миномет полкында разведчик була һәм фашистларның 2 пулеметлы бронемашинасын юк иткәндә батырлык медале белән бүләкләнә. Шундый шәхесләр безнең өчен әле дә үрнәк. Аларның даны мәңгелек. Сихри нурлар сибеп, шәшек ата шәшкә таңнарда. Сафташлары белән гүя насыләшә дөньяга. Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле. Ак лилия чәчәкләре мәхәббәтнең билгесе. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр сезгә бәхет телиләр. Аерылмасын яраткан йөрәкләр, ихлас булсын сөюләр. Ак лилия төсле, ак булсын бәхетләр ярларның. Вәгъдәләр үтәлсен, өмет өзелмәсен парларның. Таҗларына
Liliyalar, liliyalar, ak baxtlar dililar. Xush isli nazlı gullar, liliyalar, sizga baxt dililar. Ayrılmasın yarangan yürekler, ihlas bulsun suyular. Xush isli nazlı gullar, liliyalar, sizga baxt dililar. Ayrılmasın yarangan yürekler, ihlas bulsun suyular. Кызганычка каршы елдан-ел ветераннарыбызның саны кими бара. Ләкин аларның сүзләре, хатирәләре буыннан-буынга күчеп безнең тарихта үз урыннарын алып тора. Бу атнада хит парадыбызда 5-нче урында булган Ансу Бөек Ватан сугышында катнашкан барлык батырларыбызга тыныч күк йөзе һәм рәхмәт сүзләрен җиткерә. Әлеге вакытта яшәп, иҗат итә алганыбыз өчен без бары тик аларга бурычлы ди ул. Дуслар, сезнең экраннарда күңелемдә калды җыры белән Ансу. Мин бит сине язмашам дип уйладым, серле күзләреңә карап туймадым. Меннәр арасыннан сине сайладым. Ашыкканмын ахры, күрәсең, син тик минең түгел икәнсең. Вакытлыча гына наз бүләк иткәнсең. Искә төшә бергә булган вакытлар, иң күңелле, иң бәхетле минутлар. Әйләнеп кайтмаслар инде ул чаклар. Серләрен очырып җибәрәм, бергә булмаганы яхшы беләм. Тик һаман да үзем син дип өзгәләнәм. Күңелемдә калды тирән эзләрем, җаным дип әйткән назлы сүзләрем. Сагынам һаман да зәңгәр күзләрен. Бер булмаса барыр юлыбыз, аерылса да куллардан кулыбыз. Сакланыр мәңгегә сөю җырыбыз. Мин бит сине язмашам дип уйладым, серле күзләреңә карап туймадым.
Бөек Ватан сугышы һәрбер гаиләдә эз калдырды. Азат Фазлыев безгә сугышта катнашкан үзенең Нәҗип исемле дәвәтисе турында сөйләп узды. Нәҗип әфәнде аягына яраланып пленга эләгә. 2 ел пленда була. Ләкин бәхеткә каршы исән имин кайта. Аның батырлыгы минем өчен һәр чак үрнәк дип сөйләде Азат. Ул бүген 4нче позициядә. Yazıdan qara küzüge avuldaş hiç bitimil Şəhərgə qızığa yeşiller Şəhər bir kimni kötümil Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Şəhərdə yaşab yatqanlar Avulları sağınar Yaşarışın şəhər kirək Avul kirək canına Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Şəhərlərinin uşarı var Avulның da özü mыңы Şirdə hər kimnin öz yolu Hər kimnin öz urını Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Biz qayda yok şundar rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddət altan bulğanışır Şiddət altan bulğanışır Мәскәү җырчысы, автор башкаручы, Татар җыры фестиваленең TMTV премияләренең лауреаты Гүзәлия бүген көчле өчлекне ачып җибәрә. 9 май бәйрәме ял көне булып саналса да, җырчы ял итәргә уйламый. Ул төрле сәхнәләрдә чыгыш ясый. Югалтасым килми җыры сезнең экраннарда. Һәм минем сезгә бер генә теләк. Якын кешеләрегезне югалтырга язмасагыз.
Құдай берген бәхітім сен ғұмырлікке деп келдің Жоғалтасым келмес сені біз екеуміз бір беттен Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Қолдарымда сенің қолар Жүрегімде есімің Қауыштырды бізні язмыш Көзлергіне тимәсін Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Құдай берген бәхітім сен ғұмырлікке деп келдің Жоғалтасым келмес сені біз екеуміз бір беттен Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Дуслар, музыкаль бейіклі хит парадының 8 орыны инде артта қалды. Һәм хәзер біз 2-ші орын иесін қаршы алабыз. Һәм бүген, һәм Дүнә апа Тимерғалиева хит парадыбызның көмеш медалін яулайм. Қартаясы келмей хич тәжірі сезнең экраннарда. Артаясы келмей ешті Өмір көзім жетсе де Мәхәббәттен янан күйген Шәшләргә шат düşsə də Жетмешімdə
matur diseler de gidesi gelmiş yerden yaşı gelip bu yerden Jitmesinde sikseninde uzarga yazsın bizgen Hoşmak matur diseler de gidesi gelmiş yerden yaşı gelip bu yerden Yaşım 60'tan uzağa Güvelim 18'den Gözlüğüne berge Makabat dengizinden Jitmesinde 80'inde Uzarga yazsın birgen Hoşmak matur diseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Yaşı gelip bu dünyanın Kaderin bilip gelen Süyülerden yanıp büyüyüp Bağırım deyip gelen Jitmesinde 80'inde Uzarga yazsın birgen Hoşmak matur diseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Jitmesinde 80'inde Uzarga yazsın birgen Hoşmak matur diseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden 90'ında yüzlerinde Uzarga yazsın birgen Hoşmak matur diseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Hop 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 Hoşmak matur diseler de Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Filuz Kahirov bugün birinci orunda. Biz onu elbette kutlayız hem 9 may beyremi bilen beyle bulgan planları torunda söylep ötemiz. Birinciden, Filuz Efendi soğuşta katnaşkan davet isin görüp ülgürmegen. Çünkü jirşibız tuğançı onun davet isi yaktı dünyadan gitip bargan. Jiňi günün ol elbette sahnede ötkereşek. Bizge bu beyremni bula gitken her bir veteranga rahmetli bulurga. Alarning danın tökmüş yaşmi özü bizning unuqlarыбызga. Alar öz şiratında özlerinin bağlarına jitkirige tiyiş dep söyledi jirşi. Silemerip kütken Yaşlıklar ötken Unutkansındır Sen meni köpten Unutkansındır Sındır şu sındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Unutkansındır Sındır şu sındır Yazmışlar şuldur, yalgışlar şuldur. Yalgışlar şuldur.
uylamaysındır Ulu da uylamay dip uylaysındır Uylamaysındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalğışlar şuldur Uylamaysındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalğışlar şuldur Yaratmışsındır Yaratsan eğer Kilgeler idi Senden bir haber Yaratmışsındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalğışlar şuldur Yaratmışsındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalğışlar şuldur Yazmışlar şuldur Yalğışlar Toғызынчы май ул өлкән буынның кан күз яшьләре, ачлык, ялангачлык аша табылган, үтә кыйммәткә төшкән җиңү көне. Мин һәммәгезне әлеге бөек бәйрәм белән котлыйм. Игеннәр мул, күк йөзе тыныч булсын дигән теләктә калам. Шушы мизгелдә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.